Сәлам дуслар, бүген сүз байлыгыбыз өстендә эшләрбез һәм шуның өчен әйдәгез җөмләләргә күчик. Беренче җөмлә: К счастью, без соңга калмадык. Җөмләнең дөрес варианты шулай була. Бәхеткә каршы, без соңга калмадык. Икенче җөмлә: Син балык или йомырка ашыйсыңмы? Бу җөмләдә или дигән сүзне яисә дип тәрҗемә итәбез. Син балык яисә йомырка ашыйсыңмы? Өченче җөмлә: К сожалению, мин концертка өлгермәдем. Кызганычка каршы, мин концертка өлгермәдем. Дүртенче җөмлә: Что-то йокы килми. Что-то дип әйтмибез, никтер дип әйтәбез. Никтер йокы килми. Бишенче җөмлә: Наконец, җәй җитте. Дөрес вариант шулай яңгырый. Ниһаять, җәй җитте. Алтынчы җөмлә: Ул, несомненно, киләчәк. Ул, һичшиксез, киләчәк. Җиденче җөмлә: Син мәктәпкә йөрмисең, что ли? Бу җөмләне ике төрле әйтеп була. Беренче варианты шулай яңгырый. Син мәктәпкә йөрмисеңмени? Икенче варианты: Син мәктәпкә йөрмисеңме әллә? Сигезенче җөмлә: Зилә чуть егылмады. Зилә чак егылмады. Тугызынчы җөмлә: Артык сүз сөйләп тору не к месту. Артык сүз сөйләп тору урынсыз яисә урынлы түгел. Һәм соңгы 10нчы җөмлә: Ул наоборот хаклы булып чыкты. Ул киресенчә хаклы булып чыкты. Шуның белән дәрес тамам. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Сау булыгыз, дуслар.